Ибрам 99 яшьтә чагында, аның хозурында яна Раббы күренеп, «Мин Кадир Алламын» диде. «Минем юлымда йөр һәм кимчелексез бул». Моннан соң синең исемең дә Ибрам түгел, Ибрахим булыр. Чөнки мин сине күп халыкларның нәсел атасы итәчәкмен. Килешүемне мин сиңа һәм синең токымыңа мәңгегә күндерәм. Мин синең һәм токымыңның Алласымын. Аллаһы Ибрахимга «Хатының сараяга да бүтән сарая дип дәшмә» диде. Моннан соң аның исеме Сара булыр. Мин аны мөбарәк кылам. Аңардан синең бер угылың туар. Хатыныңны шул кадәр мөбарәк кылам ки, ул күп халык кавемнәрнең анасы булыр. Аның нәсел варислары арасыннан патшалар чыгар. Сара еккә узды. Һәм Ибрахимның картлык көнендә, аңа нәкъ менә Аллаһ алдан әйтеп куйган вакытта дөньяга бер угыл китерде. Ибрахим үз хатыны Сарадан туган угылына Исхак дип исем кушты. Бала үсә төшкәч, аны имидән айырдылар. Исхакны имидән айырган көнне Ибрахим зур мәҗлес җыйды. Бер вакыт Сара Ибрахимның Мисырлы Хаҗәрдән туган угылы Исмәгыйль авызыннан мыскыллы сүзләр ишетеп, Ибрахимга әйтте: «Бу кыл хатынны угылы белән бергә куып җибәр» диде. «Кыл хатынның угылы минем угылым Исхак мирасына дәгъва кылырлык булмасын». Ибрахим пошаманга калды, чөнки Исмәгыйль дә аның үз угылы иде. Әмма Аллаһы Ибрахимга әйтте: «Угылың белән җарияң өчен кайгырма» диде. «Һәр нәрсәдә Сара сиңа ни әйтсә, шуны тыңла, чөнки синең токымың Исхак белән дәвам ителәчәк. Җарияңнән туган угылыңнан да бер кавем барлыкка китерермен. Чөнки ул да синең нәсел орлыгын дәвам итүчедер». Ибрахим иртәгесен таң белән торды. Икмәк һәм бер турсык су әзерләп, Хаҗәрнең иң башына асты. Һәм аны угылы белән бергә өйдән чыгарып җибәрде. Хаҗәр Бер-Шеба чүленә юл алып, шунда адашып йөрде. Турсыкта эчәр су беткәннән соң, Хаҗәр угылын бер куаклык күләгәсендә калдырып, бер җәя угы өшеп җитәрдәй арага читкәрәк китте дә җиргә утырды. «Баламның үлем газабын күрергә теләмим» дип, ул шулай угылы каршысында утырган хәлдә үкереп-үкереп еларга тотынды. Угыланның өн авазы Аллаһыга барып иреште. Аллаһының фәрештәсе күкләрдән хәбәр биреп: «Сиңа ни булды, Хаҗәр?» дип эндәште. «Курыкма, Аллаһы синең елап яткан угылыңның тавышын ишетте. Тор, угылыңны да торгыз, аны кулыннан җитәклә. Мин аны бөек бер халыкның нәсел атасы итәчәкмен». Аллаһы Хаҗәрнең күзләрен ачты һәм Хаҗәр тулы-сулы бер коены күрде. Барып,
турсығына су тутырды да уғлына эшәргә бирде. Уғлан, Аллаһы мәрхәмәте белән буй җитеп, шүлдә көн күрә башлады. Уҡ шемәргән булды.